Жиңу бульвары янынан фронтка чираттагы посылкалар партиясын узаттылар. Зур йөк машинасына туганнары әзерләгән шәхси әйберләр, төрле кирәк-яраклар, маскировка шелтәрләре, дарулар тутырылган. Зур көч белән шәһәр халкы, шулай ук авыл җирлекләрендә хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм туплана. Бу юлы әйберләрнең күп өлешен Зәйнең изге Макарий ширкәве әзерләде. Беренче чиратта Керәшен ширкәве, святителе Макарий, аннан соң безнең авылдашлар группасына куйдык, аннан соң күп группаларга куйдык, барысы да бергә бик тиз рәвештә җыелды 400 меңнән артык акча. Шуңа күрә без тепловизорлар алдык, радиостанциялар алдык, маскалатлар, балаклавалар. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында шәһәр җәмәгатьчелеге, хәрбиләрнең туганнары, яшь армиячеләр җыелган. Чираттагы гуманитар йөк партиясын узата баручыларга имин юллар теләделәр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.